Язмыш ташым. Ачуланма бу ачык хат өчен. Үзең генә булсаң иде, юк шул. Язмышташ кызлар күп. Сиңа гына эндәшсәм дә, барыгызга да бер юлы язам. Кайчак Ходайга үпкәлисең. Нигә шундый авыр язмышка дучар иттең мине дип әрнеп өзгәләнәсең, яшең түгәсең. Берни дә үзгәрми. Башыңны күтәрергә ашык. Безнең башлар бер кайчан да түбән иелергә тиеш түгел. Шуны бел. Язмышлар авыр. Тик бу тулы бәхетсезлек түгел әле. Кулсыз, аяксыз, сукыр һәм башка зәгыйфьлекләре булган кешеләрнең дә бәхетле булу мөмкинлекләре күп төрле. Тормышта безнең өчен дә гүзәллекләр бар. Әйе, син күп шатлыклардан, рәхәтлектән мәхрүм булып яшисең. Теләгәннең барысын да тормышка ашырып булмый. Күбесе хыял дөньясында гына яши бирә. Бигрәк тә үсмер яшьлек елларында әллә нинди теләкләре була кешенең. Күңел өмет итә, көтә. Син ничектер? Мин үзем яшьтәш кызларым туй күлмәге кигәндә кызыгып, ах итмәдем. Ул ак күлмәкне хыялымда кидем. Хыялдан аермасын Раббым. Хыял күгендәге кояш нинди якты ул. Чынбарлыкта булганга караганда кеше хыял дөньясында бәхетлерәк. Хыялда хыянәт карасы юк. Сау-сәламәт кешеләр гелән хыял дөньясында яши алмый. Аларның җанын телгәләгән үзгә нәрсәләр күп. Ярый әле тәкъдирем болай булган дип тә куясың. Сине бик тә борчыган бер нәрсә бар. Ялгызмын дип зар елап тибә йөрәгең. Яшь үләндәй үсмер чагың булды синең. Бакчадагы гөлләр кебек яшьлегең чәчәк атты. Күзләреңә карап, сөям диюче юк. Син бит ул сүзне көтәсең. Әйе, көтәсең. Яратам дип берәү әйтсә, кыш аенда да былбыллар сайрар иде кебек. Әйтмәсләр дисеңме? Әйтерләр. Тик ул үз тиңең булмаган кеше сине бәхетле итә алмый. Акылыңда бул. Тормыш сынавы бу. Сынма, бөгелмә. Яратам дисә иде берәү. Юк. Син үзең дә әле берәүгә дә ул сүзне әйтмәдең. Әйтә дә алмыйсың. Хакым юк дип уйлыйсың. Әй, язмыш, күкләрең болытлы шул. Чәчәк булып үсәсең, суык җилләр синең сабагыңны кисә, кояш булып очасың. Сиңа каршы көчле давыл кузгала, канатларың каерыла, йөрәгеңә кан сава. Син кеше булуың белән көчле. Күңелеңне генә төшермә, язмыш ташым. Ышан сүземә. Син ялгыз түгел. Нәкъ синекедәй кичерешләр белән яшәүче ир-егет бар бу дөньяда. Ул сине төшләреңдә күрә, сагына. Хыялыңда күкрәгеңә кыса ул сине. Татлы итеп иреннәреңнән үбә. Ул көн саен сиңа килә. Бәхетле итәр өчен килә ул. Синең сагынып көткәнеңне белеп килә. Хыялда бар да мөмкин. Ләззәт кичерә белү үзе бер бәхет. Андый минутлар күбрәк булсын. Ишетә бел син аны. Ниләр генә пышылдамый ул егет. Син дә әйт. Йөрәк сүзләреңне сөйлә. Халык телендә пәри кияүле дигән сүз йөри. Син бу сүздән һич тә курыкма. Син матур хыял илендә. Сиңа пәри килми. Пәри юк ул. Акыллары зәгыйфьләр генә андый сүзгә ышана. Син камил, акыллы. Син кайнар тойгылар белән хисләнә беләсең. Кул аякларың хәрәкәтсез булса да, син бит тере. Йөрәк тавышың белән дәшеп ал үз парыңны. Ул бар. Ышан, кеше бер вакытта да ялгыз булмый. Аның пары бар. Кайдадыр яши ул. Килеп җитәр юлын гына таба алмый. Язмышташым, кайнар кан белән яшә. Эшләгән эшең юк икән, борчылма. Күңел байлыгыңны энҗеләр итеп сип, кешеләр җыеп алсын. Син аларны сабыр булырга, саф мәхәббәт белән сөяргә, тормыш кадерен белеп яшәргә өйрәтерсең. Сүзләремә ышан.